Хайырлы кеш, эфирда яңғар чалбыршы, сіздің білән Рузелин Галимов. Алға таба бүгінгі төп темалар хақында. Ғадеттен тыш һәм аяныч вақиға. Хокус акчысы үз хатын аумылтығынан атып үтірә. Шәһәрдәшләр 3 көн ял иткән арада полиция, юхиди һәм ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәрләренең эше тагы да артты. Ял вакыйгалары хакында тулырак Гүзәл Шихапова белеп кайтты. Тәүлек буе тулы бер постында зур йөк автомобилен исәпле тоткарлаганнар, хәбәрчебез білді. Картин һәм Салават кубогына узышларның иң мавыктыргыч мизгелләре. Бу ялларда Чаллыда 2 мөһим спорт чарасы оештырылды. Ватанны саклаучылар көнендә үз хатынны ата 25 февральдә иртәнге 4-тә 42-дә 27 йортындагы фатирда яшь хатынның үлеге үдәсе табыла. Үтүрдә Тукай районы полиция бүлеге башлыгы орынбасары Ринат Гайзаттуллин гаепләнә. Шаһитлар сүзләренә караганда, гаепләнүче тавыш гавадан соң аумылтыгыннан хатынны ата. 36 яшьлек полиция хезмәткәре берни дә хәтерләми, тикшерүче бара. Бүген беренче суд утырышы булды. 33 яшьлек шәһәрдәшебез Сайга аумылтыгы пулисыннан вафат була. Бу вакытта фатирда гаиләнең дуслары да була. Күрше бүлмәдә 2 яшь бала йоклый. Күршеләр әйтүенчә, гаиләдә тавыш гауга еш куба торган була. Знаю двое маленьких детей. Мин 2 балалары барлыгын беләм. Кызлары 1-нче сыйныфта укый, малайларына әле 2 яшь кенә. Аларны урамда күрә идем. Яхшы гаилә, гел бергә иделәр. Абыйлары кунакка килеп йөри иде. Кичә килмәде. Әлеге яңалык интернет шелтәренә урнаштырылып, бөтен шәһәр халкын шаккаттырды. Күршеләре Ринат Гайзаттуллин хатынын бер туган абыйсына көнли иде ди. Сорау алу вакытында Тукай районы бүлегенең элеккеге полиция хезмәткәренең бу җинаяткә катышлы икәне ачыкланды. Әмма гаибе тулысы белән избатланмады. Гаепләнүче исерек хәлдә була, бер нәрсә дә хәтерләми. Подозреваемый в ходе произошедшей ссоры. Гаепләнүче спиртлы эчемлекләр кулланган хәлдә килеп чыккан ызгыштан соң корал алып бер тапкыр ата. Нәтиҗәдә хатын-кыз урында ук һәлак була. Гаепләнүче 2 айга сак астына алынды. Бүген тикшерүчеләр гаепләнүчегә карата нинди чара күрергә икәнлеген хәл итте. Аны сак астына алдылар. Тикшерүчеләр барлык вариантларны да карый. Әгәр Ринат Гайзаттуллинны үтерүче дип танысалар, иротка 15 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү яный. Лилия Хәбибҗанова, Гөлназ Хәсәнова, Гүзәл Шихапова, яңалыклар. Бәйрәм көндәрендә ашыгыч ярдәм күрсәтү хезмәткәрләренең эше бермә-бер артты. Кискен тын юллары вируслы инфекция белән авыручылар саны 2000-гә кимесә дә, грипп йоктыручылар саны 40-ка арткан. 3 көнлек яллар тагын инде гадәттән тыш вакыйгалар белән истә калырлык булды. Тулырак киләсе сюжетта. Яллар дәвамында ашыгыч ярдәм күрсәтү станциясында телефон тынмый. Кизү торучы бригадалар тәүлек саен 1000-гә якын чакыруга чыга. Шуларның күбесе кискен тын юллары вируслы авырулар белән бәйле. Исерек шәһәрдәшләр бер-берсенә төрле тән җәрәхәтләр ясаучылар да шалтырата. Живые криминальные травмы тоже, к сожалению, они тоже у нас есть. Пычак белән ясалган җәрәхәтләр дә бар. Алкоголь эчемлекләр кулланучылар салкын коралга үрелә. Мондый мөрәҗәгатьләр аеруча бәйрәм ялларында еш була. Юхиди идарәсендә атна дәвамында 15 юл һәлакәте теркәлсә, 23 февраль көнне бу сан 3 тапкырга артык. Автомобиль йөртүчеләр дә бәйрәм иткән. Узган тәүлектә 7 кеше исерек килеш тотылган, эре аварияләр булмаган. Инспекторлар кышның соңгы атнасында руль артында йөрүчеләргә саграк булырга киңәш итә. Хаватырышын исәпкә алсак, хәзер иртән һәм кич юлларда бозлавык, шуңа күрә машина йөртүчеләр автомобильләр белән идарә иткәндә үзләр тиешле тизлекне саклап йөрсеннәр иде. Һәм шулай җыяулар да тиешле урыннардан юл аркылы чыксыннар иде. Эчке эшләр идарәсендә бәйрәм көннәрендә барысы да гадәттәгечә узды дип белдерделәр. Шәһәрдәшләр кесәк харакларына мошенникларга зарланган. Атна дәвамында 100-гә якын җинаять теркәлде. Бер үтерү очрагы ачыкланды. Гүзәл Шихапова, Максим Орлов, яңалыклар. Ерак сәфәргә чыккан йөк машинасын бер тәүлек буена тула бер постында тоткарлыйлар. Сәбәбе машина йөртүче үлчәү контролен үтүдән баш тарта. Нәтиҗәдә постка Юхиди батальоны командиры, шәһәр прокуратурасы вәкилләре хәтта әлмәттән йөк машинасы йөртүчесенең хатыны да килергә мәҗбүр була. Әлеге буталчы вакыйга ни өчен килеп чыкты һәм ул нәрсә белән тәмамланды? Алдагы сюжетта. Безнең яңалыклар иҗат төркеме килеп җиткәндә йөк машинасын йөртүче Олег Гвоздиков руль артында инде 12 сәгать утырган була. Бөтен бу вакытын ул Юхиди хезмәткәрләре белән бәхәсләшеп үткәрә. Свои законные требования выполняйте и все. И все будет нормально, все будет ровно, и вас будут уважать и ценить. Эш шунда шәһәрдән чыкканда үлчәү контроле йөк машинасының бер күчәрендә тиешледән артык авырлык булуын күрсәтә. Шоферга тагын бер кат контроль үлчәне үтәргә тәкъдим итәләр. Олег Гвоздиков ризалашмый. Баш тартуы турында беркетмә язарга да теләми. Бер тәүлек буе ул машинасында бикләнеп утыра. Икенче көнне вакыйга урынына шәһәрнең прокурор урынбасары һәм Юхиди батальоны командиры килгәч кенә Олег машинасыннан чыга.
проблемы вообще не существовало, и выеденного яйца она не стоит. Если бы Проблема гомумән юк иде. Ул туктаган, контроль үлчәне үткән. Ниндидер төгәлсезлекләр булгач, аларны төзәтү өчен кабаттан үлчәнергә тәкъдим иткәннәр. Барысы да тәртиптә булса, юлын дәвам итәр иде. Булмаса, артык йөк өчен түләргә тиеш ул. Олег әйтүенчә, икенче тапкыр үлчәнер иде дә, әмма машина төзек булмаган. Замерзло масло. Автомобильнең муае катты, нәрсә эшләргә дә белмим хәзер. Эвакуатор чакыртырга кирәк булыр инде. Йөкне дә икенче машинага бушатырга кирәк. Әлмәттә ике баласын өйдә калдырып, йөк машинасын йөртүчесенең хатыны да килде. Ул иренә дарулар һәм ашау алып килгән. Галина өстәвенә авырлы да әле, әмма ирен ашата алмаган. Когда он открыл машину, хотел... Дару һәм ашауларны алырга дип машина ишеген ачкан иде. Полиция хезмәткәре көч белән ишекне ачарга тырышты. Тоягын тыкты. Мине этте дә әле җитмәсә. Басымым күтәрелде. Ашыгыч ярдәм чакырттым. Нәтиҗәдә Галинаның хәле яхшырак, кан басымын табиблар нормага китерә. Ә ире озак үгетләгәннән соң икенче кат үлчәнергә ризалаша. Датчиклар кабат машинада артык йөк барлыгын күрсәтә. Әмма моның белән йөк машинасын йөртүче вакыйга урынына чакырылган юристы да килешми. Придется через соответствующий... Юл-патруль хезмәткәрләренең законсыз төстә бер тәүлеккә тоткарлаулары өчен судка мөрәҗәгать итәчәкбез. Бу буталчык хәлнең дәвамы булачак әле. Олег йөкне Ижауга алып барган. Соңга калганга күрә, хәзер товарның заказ бирүчегә кирәк түгеллеге ачыкланды. Фәрида Сабирҗанова, Константин Величко, Андрей Рачеев, Яңалыклар. Шолның киләчәге яшьләр кулында. Яңа гасыр дип исемләнгән яшьләр форумында бу фикер тагын бер кат дәлилләнде. Масштаблы форум шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Наил Мәгдиев башлангычы белән оештырылды. Ул яшьләр тормышының төрле өлкәләрен яхшырту проектларын булдыру һәм нәтиҗәдә аларны гамәлгә кертүне күздә тота. Иң мөһиме, проектларның авторлары актив студентлар, җәмәгать оешмалары вәкилләре һәм шәхси эшмәкәрләр. Форум бу ялларда 2 көн дәвамында узды. Тулырак алдагы сюжетта. Проект организации стажировок для учащихся в партнерстве на территории работодателей малого и среднего бизнеса и решение отраслевых проектов. Диана Мамакова яшьләр тормышына кагылышлы бер яңалыкны күз уңаеннан ычкындырмый. Барда 2нче курста укыганда башланды ди ул. Парлардан тыш кеше бизнеста эшләп тәҗрибә туплаган. Хәзер Диана башкаларга да ярдәм итәргә тели. Форумда студентлар һәм шоллы предприятиеләре арасында хезмәттәшлек булдыру проектын тәкъдим итте. Суть отправлять реальных студентов, у которых есть желание. Эшләргә теләгән студентларны кече һәм урта бизнеска стажировкага урнаштырырга телим. Моның белән эшмәкәр үзенә кирәкле булган хезмәткәрне үзе үстерә, ә студент тәҗрибә туплый алыр иде. Яңа гасыр яшьләр форумы проектның күбесе студентлар яшь буын тормышын алга үтәрү белән генә шикләнми. Катнашучылар аутизм белән авыручы балаларга ярдәм итү, әдәби-мәдәни берләшмәләр булдыру, татар телендә фильм төшерү, өлкәннәрне интернеттан файдаланырга өйрәтү проектларын тәкъдим итте. Араларында хәтта укучыларны бәхетле гаилә серләренә төшендерергә өйрәткән кулланма да бар. Форумның төп эксперты кулланучылар җәмгыяте берләшмәсе белем һәм инновацияләр идарәсе башлыгы Сергей Гиль фикеренчә, проектларның күбесе бүген гамәлгә кертелергә мөмкин. Шәһәр башкарма комитеты булышлык күрсәтергә әзер. Импонирует и подкупает то, что... Кызлар һәм егетләрнең тирә-юньне яшәешне яхшы якка үзгәртергә теләү шатландыра. Шуңа күрә аларның проектлары гамәлгә кертү өстендә эшләүне дәвам итәчәкбез. Наил Мәгдиев кызыклы проектларның авторларын әңгәмә өчен киләсе атаның эшлекле дүшәмбе киңәшмәсенә үк чакырды. Айгөл Юнусова, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Хәзер берничә минутка реклама бүленәбез, безнең телеканалда калыгыз. Картин һәм Салават кубогына узышларның иң мавыктыргыч мизгелләре. Бу ялларда Чаллыда 2 мөһим спорт чарасы оештырылды. Газета «Пенсионер» в Татарстане. Все о пенсиях, консультации юристов, советы народной целительницы. Полная телепрограмма. Спрашивайте в киосках. 5 март Яршаллы шәһәре Сара Садыкова исемендәге концертлар залында Казан егетләре концерты. Кыскасы шәп булачак. Рәхим итегез. 6+. Мәскәүнең үзәк күргәзмә комплексында ел сайын Россия сәламәтлек саклау атнасы оештырыла. Анда үз тармагында идәп баручылардан сыналган Еламет компаниясе транскриаль магнит терапиясе аппараты Диамагны тәкъдим итте.
Исследования в области применения магнитотерапии при лечении заболеваний головного мозга Баш миен дәвалауда магнит терапиясын куллану буенча тикшерүләр 10 елдан артык дәвам итте. Хәзер аның ярдәмендә мигрень, йокысызлыкны дәвалау мөмкинлеге туды. Шулай ук аппаратны инсульттан соң умырткалыкның муен өлеше остеохондрозыннан интеккәндә дә кулланырга була. Аппарат Диамах – это новинка, которая не имеет аналогов в мире. Низкочастотное магнитное поле аппарата способствует ускорению капиллярного кровотока. Диамаг аппараты ул яңалык, аның дөньяда аналогы юк. Аппаратның түбән ешлыктагы магнит кырык кан агышын тизләтә. Баш мие тамырлары тернәкләнә, кан басымы нормальләшә. Безнең аппаратларны кешеләр теләп ала. Шул ук вакытта алар дәвалау профилактика учрежденияләрендә дә киң кулланыла. Алмак 01 аеруча танылган аппарат. Ул артроз, артрит, подагра, вегетатив кан тамырлары дистониясын дәваларга ярдәм итә. Ватанны саклаучы көне уңайыннан акция. Алмак һәм Диамагны 10% ташлама белән 27 февральгә кадәр Милфарм, Ихлас, Эскулап, Аптека 36-6, Бережный аптекаларда сатып алырга мөмкин. Товарлар саны шикләнгән. Яңгыр чаралышын дәвам итәбез. Сезнең белән эфирда Рузил Мингалимов. Күңел радиосы ватанны саклаучылар көне белән ир-атларны түгел, хатын-кызларны да тәбрик итте. Бәйрәм уңаеннан радиода хикмәтле 23 бәйгесе оештырылды. Катнашучылардан нибары үз тормышларында 23 саны белән бәйле вакыйга турында язып җибәрү соралды. Шәһәрдәшләр арасында бәйге зур кызыксыну уятты. Кайберәүләр 23 көнне туган, яисә өйләнешкән, араларында 23 картина чигүче дә бар. Иң-иңнәр булып табылган җаваплар авторлары бүген Күңел радиосында кунакта. Алсу бәйгегә юлланган иң хикмәтле вакыйга авторы. Ул 23 февраль бәйрәменә кагылышлы, шул ук вакытта кызыклы һәм нәкъ менә кәҗә елында актуальды. Безнең әбкән кәҗәләр күп инде. Шуңа ул берсен сайлап, минем абыга 23 февраль белән котлап бирде. Күңел радиосын тыңлый инде, әбием дә. Шуңа ул кәҗәгә асаубырак булсын дип 23 сан ясаган. Шуңа мин әйттем, кәҗә белән төшеп булса да конкурска әзрәк катнашып карыйм әле дидем инде. Уңышлар сиңа. Рәхмәт. Молодец. Алсу Хәмәнең абысының кәҗәсе хикмәтле 23 саны бәйгесендә 2нче урын алды. Бүләк итеп автомобиль юуга сертификат тапшырылды. 1нче урынга лаек булган Ренат Афзалов аш-су ресторанына, 3нче булып табылган шәһәрдәшләр бильярдка сертификат тоттылар. Мондый мавыктыргыч бәйгеләр алга тәүбәдә дәвам итәчәк. Тиздән 8 март халыкара хатын-кызлар көне. Шул уңайдан без хөрмәтле хатын-кызларыбыз өчен дә бик тә күңелле акцияле бәйгеләр оештырырга җыенып торабыз. Ләкин әле нәкъ бүген генә әйтеп булмый. Шушы көннәрдә без аны игълан итәчәкбез. Күңел радиосын һәр вакытта тыңлап торсыннар һәм безнең белән булсыннар. Айгөл Юнусова, Максим Орлов, яңалыклар. Шоллы республиканың автомобильләр башкаласы. Әлеге исемгә лаек булуын шәһәр һәр даим исбат итә. Автомобильчеләр бәйрәмнәрдә дә ял итмәй. Шоллда картинг буенча кышкы кубокның 3нче этабы узды. Вакыйга урынында хәбәрчебез дә булып кайтты. Ярышларда Россиянең 10 шәһәреннән 70 кеше катнашты. Алар арасында 6 яшьлек балалар да, тәҗрибә туплаган спортчылар да бар. Меня папа сюда привел. Мин бирегә әтием белән килгән идем. Үземнең дә картта йөреп карыйсы килде. Картинг белән күптән түгел генә шөгыльләнә башладым. Гонка прошла отлично. Мин җиңү яулый алмадым. Әле быел гына Минскида йөри башладым. Тәҗрибә җитмәде. КамАЗ-мастер командасы пилоты Эдуард Николаев та зур үрләр яулар алдыннан Шаллы картодромында әзерләнгән. Хәзер картинг ярышларында катнашуны үзенә күрә зур трассаларга әзерлек итеп кабул итә. На самом деле это тоже помогает даже при езде на грузовике. Узышларда да картингка охшаш мизгелләр була, аеруча сазлыкларда, тайгак урыннарда. Элек картодром шәһәр хакимияте карамагында булса, хәзер КамАЗ заводы һәм КамАЗ-мастер җитәкчелеге астында эшләячәк. Төп максат алмашка лаеклы пилотлар әзерләү. Качество, которыми должен владеть гонщик. Һәрбер узышчы тиз уйлау һәм тиз җавап кайтару сәләтенә ия булырга тиеш. Тиз арада карар кабул итә белү тормышта кирәк. Хәзер спортчыларның профессиональ узышчы сыйфатлары формалаша. Яхшы узышчылар әзерләү өчен уңай шартлар тудыру мөһим. Шуңа да КамАЗ-мастер җитәкчелеге җәен картодром трассасын төзекләндерергә ниятли. Аны озынрак һәм киңрәк ясарга телиләр. Беренче чиратта исә трассаның эске катламын алмаштырырга кирәк. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Андрей Рачеев, яңалыклар.
Бокс, карате, панкратион, квандо мастерлары бір рингта чыгыш ясады. Шәһәрдә беренче тапкыр катнаш көрәш буенча ярышлар узды. ММА мөстәкыйль спорт төре буларак Россиядә 2 ел элек кенә танылды. Хәзер Чаллыда да аның федерация оешты. Беренче турнирда 18 яшьтән өлкән булган 26 кеше катнашты. Катнаш көрәшнең икенче турниры май аенда узачак. На данный момент сейчас планируем. Хәзерге вакытта 12-14 һәм 14-17 яшьлек балаларны да әлеге спорт төренә чакырыр өчен махсус методика булдыру өстендә эшлибез. Бу очракта безнең дәресләр тулырак булачак. Дельфин спорт комплексында йөзү буенча республика беренчелегенә ярышлар узды. Ул бассейнның беренче директоры Виктор Кочнев истәлегенә багышланды. Биредә 11 яшьтән алып 14 яшькәчә малайлар һәм кызлар катнашты. Республика районнарыннан 200 спортчы төрле стильләрдә йөзү буенча чыгыш ясады. Әлеге ярышларда җиңүче иң көчле 16 спортчы апрель аенда Санкт-Петербургка республика данын якларга барачак. Быел Чаллыда 19-нчы тапкыр Салават кубогына ярышлар узды. Узышчылар 2 көн дәвамында көч сынашты. Беренче көнне Россия кубогының милли классында 3-нче сойлап алу этабы узды. Татарстан кубогының берләшкән классы өчен ярышлар 2-нче көнне дәвам итте. Ярышларның иң хәлиткеч мизгелләрен сезгә дә тәкъдим итәбез. Ни өчен гомум йорт ихтияҗлары өчен ОДН өчен күп телибез? Кем гаепле? Күрсәткечләрне киметер өчен нишләргә кирәк? Бу һәм башка актуаль сорауларга җавап Вектор комфорты тапшыруында. Ул берничә секундтан соң эфирга чыгачак. Караган отмагыз. Әмин Рузи Мингалим белән саубулашам. Киләсе очрашларга кадәр.